Исәнме, Данил? Синең фамилияң ничек әле? Минем фамилия Гаянов Данил Рустемович. Ага, ничәнче сыйныфта укыйсың син? Дүртенче. 4-нче сыйныфта укыйсың. Менә син бүген безнең алда бик матур итеп шигырь сөйләдең бит инде, әйме? Син катнашкансың икән, нинди конкурста әле? Җәлил Жели укулары дигән конкурста катнашкансың, әйме? Һәм инде шәһәр күләмендә җиңү яулагансың. Ничәнче урын алдың? Bilmem üçüncü Икенче урын икән, икенче. Син анда Җәлилнең нинди шигырен сөйләдең соң? oyun. Уен шигырен, шушы шигырны сөйләдең, әйме? Син тагын шигырьләр сөйләргә яратам дидең инде. Тагын нинди шигырьләр өйрәнгәнең бар синең? Bilmem min Әйе. Ага, онытылып та китә инде кисәк кенә, әйме? Тагын синең нинди яраткан шигырьләрең бар соң, шигырь сөйләүдән башка? Габдулла Тукай бар. Юк, шагыйрьләрең димим, яраткан шөгыльләрең, хоббиларың, нинди хоббиларың бар? Нәрсә белән син яратасың шөгыльләнергә? Менә син нәрсәдер уйныйм дидең әле, футбол дидеңме? Әйе, футбол уйныйм, английский. Английский белән шөгыльләнәсең, әйме? Инглиз теле белән? Әйе. Футболга берәр секциягә йөрисеңме, кружоккамы? Әйе. Ага. Һәм син командада кемсең менә? Капкачымы, һөҗүм итүчеме, саклыйсыңмы син командада нинди? Саклыйм. Сакчы син, әйме? Алай икән, бик әйбәт инде бу. Менә тагын син безгә әйтеп кит әле, син мәктәптә кайсы фәннәрне яратып укыйсың? Нәрсәне яратып укыйсың? Кайсы дәресләрне яратасың күбрәк? Татар теле. Татар теле дәресен, инглиз теле дәресен яратам дидең инде, әйме? Математиканы яратасыңмы соң? Әзгін. Әз генә яратасың, әй. Физкультураны? Бик яратам. Бик яратасың, әйме? Син инде футбол уйныйсың, тагын нинди спорт белән шөгыльләнер идең соң? Кайсылары? Карате. Карате, Бассейн. бассейн. Син анда уже йөрисеңме, или телисең генәме йөрергә? Каратега уже йөрмим, бассейнга йөрим. Ага. Менә син спортны бик яратасың икән инде. Менә безнең бит хәзер Олимпия уеннары барды бит инде. Телевизордан карадыңмы соң Олимпия уеннарын? Әйе. Карадың, әйме? Кайсысын карадың? Менә фигуралы шоу булды безнең кызлар, тагын биатлон. Нәрсәне карадың син? Мен хоккей карадым. Окей. Не Ни? Чаңгычларны карадың? шаңғы. Әйе. Хоккейда кайсы команда җиңде? Кем җиңде? Кайсы ил? Безнеке. Россия җиңде, әйме? Әйе. Ага, син алайсың безнең патриот, шулаймы? Безнең илне яратасың. Бик зур рәхмәт сиңа, Данил, әңгәмәң өчен. Алга таба сиңа зурдан-зур уңышлар телим. Укуында да уңышлар, иҗатыңда уңышлар. Безнең көмеш кыңгырау белән һәрвакыт дус бул. Безгә үзеңнең шигырь сөйләгән видеоларыңны җибәр, яме? Ярар. Ярый, сау бул. Сау бул.